7-16 йөзләр ул урта гасыр Европасы үзенең караңгы вакытларын кичергән чор. Кайчандыр мәхәббәт булган Көнбатыш Рим империясе 5 гасырда таркала. 6 гасырда чәчәк ату чорына ирешкән Византия империясе кан кыйгыч сугышлар аркасында хәлдән таеп, үз җирләренең күп өлешен югалткан. Европадагы мәдәни таркалу бары тик яңарыш чорына якынлашу белән генә бетә башлаган дип уйлау кабул ителгән. Әмма бу дөрес түгел. Бу вакыт эчендә мөселман илләрендә яшәгән галимнәр грек һәм римлылардан, борынгы Мисырдан, борынгы Месопотамиядән, Һиндстаннан, Персия һәм Кытайдан килгән белемнәрне нигез итеп алып, аларның башлангычларын дәвам иттерәләр һәм Ренессанс дөньясына белем үткәрүчеләр булалар. Бу вакытны ислам цивилизациясенең алтын гасыры дип бәйләргә мөмкин. 632 елда Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям үлгәннән соң, аның дәвамчылары Гарәбстан ярымутравын үзенә буйсындыра алганнар. Аннары берничә дистә ел эчендә үз дәүләтләре составына Фарсы култыгыннан алып Кавказ, Сүрия, Мисыр һәм Төньяк Африкага кадәр бөтен Иран патшалыгын керткәннәр. Алга таба мөселманнар хәзерге Испанияның бөтен территориясен диярлек буйсындырганнар. Көнчыгышта халифәлек Һиндстан һәм Кытай белән чиктәш булган. Мөселман идарәчеләре булышлыгы белән белем югары дәрәҗәгә күтәрелә, фән үсә, мөһим әйберләр уйлап табыла, кешеләр мул тормышта яши башлый. Азык-төлек, кием-салым һәм башка кирәк-яракларның саны да, сыйфаты да арта. Бу вакытта математика, табигый белемнәр, сәнгать һәм тел үсешендә алга китеш була. Астрономия әсбаплары уйлап табу, обсерваториялар һәм хәтта планетариялар ачу, төгәл календарлар төзүдә гамәли әһәмияткә ия булган. Диңгез сәяхәтләре һәм экспедициялар шулай ук төгәл карталар төзергә мөмкинлек биргән. Халыкның тормыш шартлары яхшыра, хастаханәләр ачыла, медицина исә хирургик операцияләр башкарырга һәм көчлерәк тәэсир итә торган дарулар уйлап табарга мөмкинлек бирә. Мәктәп, университетлар эшли башлый. Энергия белән тәэмин итү, азык-төлек продуктларын үстерү ысулларын тарату, таш түшәлгән урамнар, канализация, җәмәгать мунчалары һәм урам яктырткычларын булдыру турындагы идеяләр, булар барысы да цивилизациянең акылга сыймаслык алгарышын күрсәтә. Гарәп халифәлеге илләрендә архитектура, шигърият, математика, сәнгать һөнәрләре чәчәк аткан. Галимнәр эшчәнлегендә беренчел урынны медицина һәм астрономия биләгән. Рим империясе җимерелү белән Европада астрономия фән буларак юкка чыга диярлек. Яулап алынган территорияләрдә яшәгән гарәпләр һәм төрле милләт галимнәре антик астрономик мирасны саклап кала һәм үстерә алганнар. Борынгы греклар, сүриялеләр, иранлылар, Урта Азия халыкларының фәне гарәп телендә яшәвен дәвам иткән. Ислам илләрендә астрономиягә зур ихтыяҗ булу түбәндәге дини сәбәпләр белән аңлатыла. Беренче, мөселманнар ай календарен кулланганнар. Анда һәр ай башы тулы ай юкка чыгып, көнбатышта беренче юка ай урагы пәйда булган мизгелгә туры килә. Бурыч нәкъ менә шушы мизгелне исәпләп чыгару була. Икенче, астрономия ысуллары ярдәмендә фарыз намазларның төгәл вакытын ачыкларга кирәк була. Һәм өченче, кыйбланы билгеләү. Намаз 100 белән Мәккә шәһәрендәге Кәгъбәгә таба борылып укыла. Һәм нәкъ шул рәвешле мәчетләр дә кыйбла тарафын исәпкә алып төзелергә тиеш. Астрономнарның бурычы конкрет географик пунктта Кәгъбәтуллаһ юнәлешен билгеләүдән гыйбарәт була.